Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн хөрмәтле телевизор караучылар. Студияда сезне мин Эльза Әхмәтҗанова сәламлыйм. Шушы минутларда безнең белән булган тамашачыларга иң изге, матур теләкләрдә калам. Тапшыруыбызның иҗат төркемендә кушыла. Бүген 1 апрель душанбе. Бүген иң күңелле бәйрәмнәрнең берсе юмор көне. Чын күңелдән көлү иң яхшы шифа дип әйтәләр. Көлү авырулардан арынырга, проблемаларны читкә куярга ярдәм итә. Ничек кенә булмасын, күңел күтәренкелеген саклап калырга тырышыгыз. Студиябызның бүгенге кунагы безгә Ленинград шәһәреннән килде. Таныш булыгыз, җырчы, композитор, Татарстанның халык артисты Мансур Гыйльми. Исәнмесез, Мансур әфәнде? Хайырлы көн, дуслар. Бу инде әлбәттә шаян тугына. Без инде сезне барыбызда бик яхшы беләбез һәм таныйбыз, Татарстанның халык артисты Зөфәр Хәйретдинов. Ләкин Мансур Гыйльми дигәннең дә бит әле сыры бар. Чөнки бу сезнең тәхәллүсегез, иң беренче җырларыгыз нәкъ шушы исем астында чыккан. Зөфәр әфәнде, әйтегез әле, бу нәрсә белән бәйле булды, әллә үзегезгә шул кадәр ышануч әз идеме? Юк, ышаныштан гына түгел, ул бит читтән карап үзеңнән усеңа ничек бәя бирәләр икән беләсе килә бит. Шуңа күрә беренче җырларны язгач, мин birden indi ol belki ortak kıynaklıq табылғандар инде икенчедән, чөнки җырчы кеше җыр яза башлаган икән дип әйтмәсеннәр өчен мин читтән мәтән карап карыйм әле псевдоним белән җырларымны куеп дип. Шуңа күрә аның инде нидә бар бит инде Мансур ул Зөфәр белән бер үк нәрсә мәгънә ие. Мансур гарәпчә җиңүче, фарсычадан Зөфәр җиңүчене аңлата. Инде Гыйльми минем әтим Гыйльметдин булгач, Гыйльми дип кыскартына матурына дип уйлатып бәлкем шулына калдырасы калган, бигрәк матур яңгыр бит. Үзегезгә дә бу инде. Ну, әмма менә шушы инде мине җырларны язганда үзең менә белмәгәч башка кешеләрдә белгәч, аны әкренгә тиштеләр. Зөфәр җырларын үзе яза, аны бер инде Мансур Гыйльми түгел дигәч, миңа инде алда көннәрдә бу нәрсәдән отказаться туры килде. Һәм бәлкем кем белә, ансыда бик матур яңгыраган булыр иде. Халыкны бөтенләй аптыратып бетермәс өчен инде үзебезнең исем фамилия калдык. Сез Төзелеш институтында укыган чакта ук иҗат итә башлагансыз икән, име? Ә менә шигырьләргә килгәндә алдан бигрәк тә ансы инде мәктәптә укганда, 6нчы сыйныфта укганда, ялгышмасам шулай дип укыган идем. Әйе, мин мәктәп елларында бик шиктем инде укырга бик ярата идем. Менә хәтерлим, 1-2 класстамы миңа бүләк иткәннәре элекке шундый нәрсә бар, яхшы укучыларга бүләкләр бирәләр. Миңа бүләк иттеләр шигырьләр җыентыгы. Миңа шул кадәр ошады ул. Шуннан соң бу мин инде тагы да күбрәк укый башладым. Бөтен безнең мәктәптәге авылдагы китапханада бер китап калмады диярлек. Һәм аннан соң үземдәге кайвакыт менә шушы шигырь язып карарга дигән теләк белән язгылаштырган булды. Мин аны яшьлегенчә генә җибәргән булды. Әмма birinci şehirlerime büyük katkı rəvişdə kritik bilen cevap gelgəç, yani uzak kadar yazmıtırdım. Ama bari bu kritik degen нәрсә ol bütündəy yaza bilmişsin söz түгел. Biraz işlərə gerek, okurğa gerek, düşünürə gerek. Şiirinin bütün ol içindən də o bütündə nigəne sindən bari tek күрә bilügünə sərət gerek түгел. Ama məndən təgə rifma, ritmika, Ала барысы да менә шу шигырьне түгәл итеп күрсәтер өчен ул бит инде проза түгел, шуннан да шигырь, шуның белән аерып тора. Һәм шуннан соң инде ул минем бары тик булып калды. Хобби дә түгел инде ул. Язасым килгәндә мин яздым, язып килмәде язмадым. Мақсус утырып шигырьләр язган булмады.
Аннан соң мин әле менә шушы төдүчеләр институтына кергәч, лекцияләр бик озын язасы килми, мин күбрәк шигырь язып утырадыр идем. Һәм алар үзебезнең студентларга укыйдыр инде. Курсташларга аларга бик ошыйдыр. Алар менә чыннан да бүген 1 апрель булгач юмор уйлары бик күп иде. Аларга студентларга багышлап язганнар, шарж сыман язганнар да байтак иде. Менә шундый шөгылем бар иде. Шигырьләрне заказ белән язмадым дисез име теге. Җырлар иҗат иткән булдымы? Менә җырларга килгәндә, менә шу шигырьләр белән мавыгым миңа бик тә булышты алдагы көннәрдә җырлар язганда. Чөнки була кай вакыт шигырьләр бик ошый, әмма нигә сиңа ул төгәл кебек түгел. Шигырь булары ул матур да яңгырый кебек, әмма менә җырга керткәндә, менә кино төшергән кебек инде. Роман буенча кино төшелер бит инде. Аның битендә романны ничек башлап кириш кинога салмыйлар, аңа сценарий язалар, күп мисал төшеп кара, күп мисал өстәлә, шуңа күрә менә җырда шундый ук нәрсә, шигырьнең нәрсәдер яңадан өстәләргә шундый теләге бар. Һәм аны ничек дип әйтим инде, төгәлрәк итеп шигырь бит ул зур. Менә мәсәлән минем бер җырым бар, Кайдасын гармон. Ул шигырь түгел, ул Харасаевның поэмасыннан, Ки эзләү дигән поэмасыннан алынган. Оннан менә җыеп алдым мин менә шуна бер 4 куплетны, һәм ул җыр булып туды. Һәм аңа Харасаев да бер дә каршы килмәде, мәрхүм аңа бик кутлады. Менә шуңа күрә әйтәм бит инде, шигырь ул шигырь, ә менә җыр тексты ул бөтенләй башка нәрсә. Шуңа күрә миңа үземнең менә шушы кай вакыт шигырьләр язып каравым бүгенге көндә җыр язуында бик нык ярдәм итә. Бүгенге көндә инде сезнең 1000-гә якын иҗат иткән җырыгыз бар икән, һәм сез аларның хукукларына ия кеше. Алай гына да түгел әле, сез 20 елга якын безнең республикада шушы авторлык хукукларын яклау буенча җитәкче булып та тордыгыз дип әйтсәк була, шулай бит? Шулай булды. Менә әйтегез әле, Зөфәр әфәнде, автор кайсы минуттан алып хукукларга ия була менә үзенең иҗат иткән җимешенә? Әлбәттә, бер шиксез аның закон мишәшлуына, менә синең бүген шигыреңне яздың икән, җырыңны син бүген яздың икән, көеңне син бүген яздың икән, димәк син шушы моменттан башлап авторлык хукукларына иясең. Аның өчен барып каядыр бу җырны, шигырьне регистрациялау кирәк түгел. Кирәк үк түгел. Син автор, шундук инде син автор. Әйнде син каяда булса барып, РАОга барып, башка оешмага барып, аны регистрация уздырсаң, бу инде бары тик синең ул хукукларыңны регистрациялау генә. Чөнки нәрсә өчен кирәк ул? Ул шушы синең язган җырыңны кулланган вакытта шушы оешма синең исемеңнән кулланышуга бирә рөхсәт, һәм шушы рөхсәт әлбәттә ул беркайчан да башка түгел. Син шушы рөхсәт аркылы күпме дәрәҗә автор исемләр белән ара күчергә тиешсең. Шул гына бар ди. Шуның өчен генә. Менә мондый мисал алсак, мәсәлән, шигырь иҗат итүче, музыкасын иҗат итүче һәм башкаручы. Менә бу очракта бит инде тамашачыга киң катламга алып чыга башкаручы. Кайсының хукуклары никадәр дәрәҗәдә билгеләнә? Монда бу тора кирәкми, бар менә авторлык хукуклары. Һәм менә бу чиктәш хукуклар. Чиктәш хукуклар килеп чыга шушы авторлык хукукларына. Ул инде җырчының хукукы. Мәсәлән, башкаручының хукукы дип атала. Җырчы инде башкаручы. Урысча әйткәндә правоисполнитель. Исполнитель менә җырчының, башкаручының хукуклары. Булар барса ике нәрсә, аларны һәрберсен ике оешма карый. Мәсәлән, автор хукукларын карый Россия авторлар җәмгыяте, инде җырчылык хукукларын һәм шулай менә фонограммалар язучыларның хукукларын карый. Ансын исәпләп бара. ВАИС дигән оешма, ул инде бөтен Россия интеллектуаль милки хукукын яклау оешмасы дип атала. Татарчарак бераз кызыграк яңгырый. Шуңа күрә барлык хукукларда бар, шуңа күрә бары тик аларның аермасы шунда гына. Авторлык хукукларын бер генә кулланучы да рөхсәттән башка куллана алмый. Ә менә җырчыларның хукукларын, менә шушы башкаручыларның хукукларын радио, телевидение, рестораннар барсагы шушы җырчылардан башка теге аның өчен махсус кирәк түгел, алардан рөхсәт алу, бары тик кулланган өчен алар бары тик барыбер гонорар түләргә тиешләр шушы кулланучылар башкаручыларга, җырчылар исеменә
Шулай ук. Алар шулай ук аларның хукуклары бер тигез кебек авторлар белән караганда, әмма бары тик берсен рөхсәтсез кулланырга ярам, икенчесен рөхсәтсез кулланырга ярый. Бары тик шушы кулланганнан соң син аңа күчерергә тиештең аларга тиешле гонорарны. Катлаулы икән алай булгач. Катлаулы түгел ул, бик җиңел кебек. Әмма бер дә аңламаган кешегә аны аңлау кыйгына әлбәттә. 2019 елда биргән интервьюгызда булай дип әйткән идегез: сәхнә мине күпмедер дәрәҗәдә артты, сәхнәгә чыгасым да килми дип. Шулай да менә бик тиздән 22 апрель көнне зур гына тамаша кылырга җыйнасы икән. Әйе, чыннан да бу беренчедән сәхнә арытты, ул арытудан гына түгел. Ул беләсезме? Шаманы белү дигән нәрсә бар. Без бит инде күп җырладык, күп яздык, сәхнәдә күп булдык. Халык безне күрде. Бездә инде халык бәлкем бардыр туйганнарда әйтәсе үлесе бер кайчанда минем шундай теләк булды. Бу һаманда җырлый икән, мескен инде пенсиягә чыкты, һаманда җырлый, һаманда акча кирәк дигән кебек. Шуңа күрә аннан гына түгел, әлбәттә, акчалыктан түгел. Җырчыларның күбесе акча өчен түгел, җан өчен, үзләре өчен җырлыйлар. Һәм ул менә үзләренең ничек дип әйтим инде, һаманда әле мин исән бар, әле мин һаманда җырлый алам, әле мин һаманда җырлыйсым килә дигән максаттан чыгыптыр инде. Шуңа күрә менә бу елгы юбилей ул бары тик минем күбрәк автор буларак юбилеем, җырчы буларак түгел. Чыннан да минем нәкъ беренче җырымны яза башлаганга быел 40 ел вакыт узып киткән икән. Икләтә юбилей дип әйтсәк тә була, шулай бит әйе. Аннан соң әлбәттә шушы юбилейдан соң минем быел тагын бер юбилеем бар. Ул да булса 65, аны инде зур юбилей түгел. Барыбер ничек инде зур юбилей түгел, сез нәрсә инде 65 бик матурсан. Шулай инде. Һәм шуңа күрә дуслар, мин шушы юбилейны быел кызык итеп уздырырга ниятләдем. Ул да булса аның кызыклыгы нидә? 1 апрель түгел, 1 апрельдә 22 апрельдә була. Алла бирсә, ул кайда була? Ул була Сәйдәш мәдәният үзәгендә. Ни өчен Сәйдәш мәдәният үзәге? Минем бөтен юбилейларым яки булмасанда Бузлар сарайында, я булмаса пирамидада, я булмаса 12-та буладыр. Менә бу елы мин сайладым бәләкәйрәк залны, ул да булса Сәйдәш мәдәният үзәген. Минем менә шушы беренче адымнарым сәнгатьтә нәкъ шушы Сәйдәш мәдәният сараенда башланып китте. Чөнки ул элек аталайды Төдүчеләр мәдәният сарае дип. Һәм сез анда хорга йөри башлагансыз. Дөрес, менә шушында Төдүчеләр мәдәният сараенда иң беренче адымнарын җырчы буларак үзешчә сәнгатьтәр шушында башланып киткән иде. Һәм менә шушында менә әлбәттә төгәлләнәсем, төгәллим шушында дип әйтәсем килми, шушында башланса да. Һәм менә шушында аның шундый бер билге, минем өчен зур билге. Һәм минем өчен түгел, тамашачылар өчендәге минем әле менә беренче караган концертым да шушы Сәйдәш мәдәният үзәгендә булган Илһам Аби Шакировның концерты, минем беренче караган зур профессиональ концерт, мин шунда караган идем. Шуның өчен бу мәдәният үзәге минем өчен гади генә мәдәният үзәге түгел, минем өчен зур тарихи мәдәният үзәге. Әйе, матур хатирәләр бәйлисезне. Зөфәр әфәнде, менә сезнең эшчәнлегегез елларында эстрада ничек үзгәрде? Сизәсезме, карап барасызмы? Бәлки борчыла торгансыздыр. Әлбәттә, эстрада үзгәрде, сәхнә бизәүләр, хәзер инде искиткәч, элекке бит инде сәхнәнең артта бер затник бар иде, микрофоннар куялар да, шуның бер баянчы, бер музыкант уйнап торучы. Утта юк, утта булса анда бер прожектор булар. Һәм бүгенге көндә инде концертларга барасың, аеруча ул кайбер җырчылар бөтенләй инде ул чын мәгънәсендә зур шоу программа. Бу сөйндерә. Киендергән нәрсәләр дә бар кызганча каршы. Менә безнең чорда җырларга чик дип әйтим, мөнәсәбәт җырчыларның да, тыңлаучыларның да бөтенләй башка иде. Анда беренче очракта җырда мәгънә булмаса, синең җырыңны беренчедән әлбәттә үзе бар бит Худсоветлар. Әйе. Худсоветтан үткәрү мөмкин түгел иде. Бүген кызганча каршы кемнең нәрсә турында җырлыйсы килә, аны җырлый. Әлбәттә, бу инде демократияның бер күренеше, әмма мин әйтер идем, җыр сәнгате ул бит инде җиңел сәнгать булса да барыбер аның тамашачыны тәрбияләү буенча бүгенге көндә роле бик зур.
Менә шушы безнең бит җыр сәнгате без мин күбрәк тә әйтер идем, халык арасында телебезне саклау буенча да ул зур роль уйнап тора. Уйлыйм, бәлкем шушы хутсайларны яңадан Кире кайтарсак та начар булмас кебек. Кызык фикер. Глинка исемендәге музыкаль бәйгедә катнашкач, сез дипломантка ия булган идегез. Җиңү яуларга миңа ниндидер дулкынлану комачаулады дип язган идегез берсендә. Менә тора бара сәхнәләр белән шушлай тормышыгызны бәйләп киткәч, тамашачы алдына күп чыгышлар ясагач, дулкынлануны ничек җиңергә? Шундый берәр инде ысул таптыгызмы? Дулкынлану ул яхшы нәрсә. Каушау начар нәрсә. Дулкынлану ул чыннан да менә беренче сәхнәгә чыгып җырлый башлыйсың, бер-ике фраза ул шундук юкка чыга. Аннан ишин мәрәсенә иҗат башлана. Әмма син дулкынланып бетмәсә, ул каушауга күчсә, бу инде начар нәрсә. Бу инде синең иҗатыңа нык комачаулы торган нәрсә булып калырга мөмкин. Дулкынлану белән каушауны димәк аерырга кирәк. Әлбәттә, каушау бөтенләй нәрсә, дулкынлану бөтенләй башка нәрсә. Менә шушы каушау бетә ул бары тик зур тәҗрибә туплау рәвешендә генә. Дулкынлану бары була ул. Чөнки чыгасың, нинди тамашачы икән бүген, ничек сине каршы алырлар икән, ничек инде син җырларсың икән. Менә шулар барса, әлбәттә дулкынлану хисе тудыра. Матур юбилей дип әйттек, 65 яшь, әле бәлки әле тормыш башланып кына китәр ул вакытта. Сез аны хәлектеге борчылып нитмәгез, матур юбилей. Каушамагыз, дөрес. Әйе. Тормышка ашмый калган хыялларыгыз бармы? Гомумән алганда менә бүгенге көндә нәрсәләр белән яшисез? Тормышка ашмый калган хыяллар алар бардыр инде, әмма алар зур түгел. Мин Аллага шөкер үземнең тормышымда нителәгән барлык хыялымны тормышка ашырдым дисемдә була. Һәм тагын шунысын әйтәм, менә шушы хыялым әле бар тишуына тагы да алдагы көннәрдә дәге әле тагы да матуррак җырлар җәйтеп, шушы җырларны үзем генә түгел, башка үзем теләгән, үзем яраткан җырчылар тарафыннан ишетәсем килә. Менә шул ул шулай зур хыял. Бик зур рәхмәт сезгә. Илһам шишмәләрегез саекмасын. Инде менә барлык яшерен хыялларыгызга тормышка ашсын, юбилей елыгыз бик матур узсын дигән тәктә калабыз. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт тагын бер кат. Матур көннәр үзегезгә. Рәхмәт иле чакырганың өчен, рәхмәт тамашачыларга, рәхмәт дигез шулай җырлап, җыр белән яшәгез, юмордан да аерылмагыз. Чөнки без әгәр дә генә серьезный булсак, тормышыбыз безнең теге тозсызрак кебек булыр. Шуңа күрә барыгыз да шушы бәйрәмнәр белән. Бүгенгә шулар, мин Әхмәтҗанны сезнең белән иртәгә кадәр саубулашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз. Saylar idim dağında